Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Шунысы сөендерә. Безнең халкыбыз арасында яшь, талантлы, өметле һәм киләчәктә үзебезнең халкыбызның мирасын тапшырып калдырырдай яшьләр үсә. Алар арасында шагыйрьләр да, артистлар да, җырчылар да, композиторлар да бар. Һәм мин бүген сезне менә шундый яшь, сәләтле, талантлы һәм инде халыкара, бөтен Россия конкурсларында лауреат булырга да өлгергән композиторыбыз белән таныштырам. Ул Миләүшә Хәйруллина. Миләүшә, исәнмесез? Исәнмесез. Мин сезне үзебезнең студиябездә күрүемә бик шатмын. Һәм әлбәттә мин сезне сезнең җиңүләрегез белән котлыйсым килә. Инде ул җиңүләрегез бүген генә кичә генә булмаса да, әйбәт. Менә шулар арасында минем карашка иң кызыклысы ул сезнең Мәскәүдә узган яшь композиторлар бәйгесендә опера музыкасы дигән номинациядә җиңү яулауыгыз һәм сез анда Кави Сәрвәр дигән опера белән җиңү яуладыгыз, әйбәт. Менә бу хәбәрне ишеткәннән соң миңа үземә бик кызык булды. Ни өчен Кави Нәҗми? Ни өчен аның менә шушындый тормышына кызыксыну уянды? Ни өчен аны сайлап алырга булдыгыз? Шундый хыялым булды, идея опера жанрында эшләргә. Шуны уйлап, сюжетны эзләп, инде вакыт бара иде. Минем дустым Айдар Әхмәдиев, ул либретто авторы булып чыкты инде. Ул да шул хыялы белән яши иде һәм аның кулына Сәрвәр Әдгамовның, Кави Нәҗминең хатлары җыентыгы эләкте. Аны гаиләсе чыгарган шул китапны. Һәм менә Айдарга инде шул идея лампочка шикелле загорелась. Ул миңа килде дә, менә әйдә языйк. Бу опера чыннан да документаль опера булып чыкты, чөнки без бер нәрсә дә уйлап чыгармадык. Анда бөтенесе бар, бөтен драма да, мәхәббәт, иң мөһиме инде аларның мәхәббәт, шундый великая любовь, которая бөтен халыкларга да якын, шундый һәр кешегә ул үтәр шул тема. Шын хисләр. Шын хисләр дә, менә шулай без озак әзерләндек, архивларны күтәреп, күп укып, бөтен хронологияны ятлап, инде шундый каркас ясап, аннары инде художественный яктан без аны уйлап чыгардык шул либреттоны һәм эш башланды. Без Мәскәүдә дә булдык, анда Большой театрында яңа опералар карадык, шул темага бераз якын, шундый әзерләнү барды. Озак язырга туры килдем, иҗат итәргә. Иҗат иттем ел. Бер ел. Инде әйтүегезчә, бу сезнең әле опера өлкәсендә шушындый зур беренче эшегез, шулай бит? Беренче опера, беренче зур эшем.
Миләүшә, әйтегез әле менә ни өчен сез шушындый юнәлешкә киттегез? Менә моның сезгә кемдер этәргеч бирдеме? Сез бит классик әсәрләр язасыз. Сез күбрәк эстрадага да китергә мөмкин иде. Ни өчен менә сез шушындый катлаулы, хатын-кыз өчен катлаулы булган юнәлешне сайлап алдыгыз музыка иҗат итү өлкәсендә? Мин эстрада жанрда да эшлим, җырлар язам һәм шундый бөтен жанрларны алып барам, тырышам инде. Ләкин менә миңа нишендер сез классик әсәрләрне яратасыз кебек күбрәк. Яратам, чөнки мин консерваторияны тамамладым һәм академик музыка, классик музыка ул шундый төп, фундамент. Җырлар гына язсаң, син тиз генә шундый легкомысленный ниндидер дәрәҗәгә китәсең, шул тормыш шаукымына гына ияреп барасың кебек бит. Ә монда инде безнең теге төптән уйланган һәм гасырларга бара торган әсәрләр. Зур теләгем шундый җитди жанрларда, темаларда эшләргә. Әмма шул өчен инде шундый күңел кеше кирәк, ниндидер каты түгел, инде җитди уйлар, ниндидер көч инде аны җыярга кирәк. Бу җиңел түгел, әлбәттә. Безнең бит менә шушындый классик әсәрләр яза торган композиторларыбыз бик сирәк. Менә Резидә Әхиярованы әйтсәк, хатын-кызларыбыз бик сирәк. Резидә Әхияровны алыйк, Мәсгудә Шәмсетдинованы алыйк, безнең әле Луиза апа Батыр Булгарый бар бит. Һәм менә яшьләр арасында да берничә композитор бар безнең. Менә шуларның берсе сез хәзер шушы юнәлештә үзегезне сынап карыйсыз. Шулай да сез менә үзегез өчен кумир итеп дип әйтикме, кемне аласыз? Остазыгыз итеп кемне әйтә аласыз? Кем сезгә менә шушындый әсәрләрне язуда юл күрсәтә һәм илһам бирә? Белмим ничек әйтергә, шундый иң зур кумирым юк. Чыннан да. Минем остазым һәм укытучым Анисимова Елена Валерьевна. Безнең консерваториядә доцент, шундый актив тоже композитор. Менә ул инде ярдәм итә, һәр вакыт мин аңарга килеп, ниндидер киңәшләрен сорыйм. Һәм хатын-кызлар күп, сез әйттегез, композиторлар ул бит шундый штучный әйбер. Һәм шундый масштабларда карасак, ул әз түгел. Миләүшә, сез инде студент елларда үзегезнең әсәрләрегездән төзелгән концертларны тәкъдим иткәнегез бар. Ә менә хәзерге вакытта сез үз әсәрләрегездән концерт ясарга, концерт күрсәтергә җыенасызмы? Консерваторияда укыганда булды авторский концертлар. Шул әсәрләр студенческий елларда калды. Әмма анда начар түгел, алар хәзердә уйлый, музыкантлар җырлыйлар шул әсәрләрне. Алар шундый әле калмаганнар инде, без внимания. Әмма мин хәзер инде тырышам алга таба адәмнәр ясарга һәм шундый ниндидер зур концерт, анда соңгы елларның яңа әсәрләрне туплап ясарга инде зур хыялым, киләчәктә ничектер көч җыеп үткәрергә кирәк. Уйлыйм шул.
Миләүшә, менә әйтеп үтегез, мин эстрада өлкәсендә дә музыка язам дип, әйме. Сез үзегезнең җырларыгызны, мин аңлаганча, эстрада өлкәсендә язсагыз да, күбрәк сезнең җырларны барбер профессиональ җырчылар башкара, бит. Яшь җырчылар, профессиональ җырчылар күбесе башка. Артур Исламов та, Эльза белән берлектә башкаралар. Эстрада өлкәсендә җырлар язганда сез күбрәк нәрсәгә игътибар итәсез? Ул барбер сезнең ниндидер теге бер көнлек җыр түгел бит. Ул сезнең барбер ниндидер профессиональ җыр килеп чыга. Үзегез менә җырларның сүзләрен ничек сайлыйсыз? Рәхмәт, миңа бик шатмын шундый сүзләрне ишетергә, ниндидер профессиональ, җитди көйләр чыкса, җырлар. Мин зур игътибар сүзләргә итәм. Текстларны күп итеп җибәрәләр хәзер. Һәм мин үзем дә алам китапларны, яңа җыентыкларны укыйм, сайлыйм, әмма монда инде уңыш, шундый случай, удача, ниндидер туры килсә миңа шигырь. Әйе, мин массовый эстрада, коммерческая эстрада өлкәсендә эшләмим. Шундый, мин уйлыйм, җыр, яхшы җыр, чын яхшы җыр, ул весомее, лучше хорошей симфонии, просто хороший. Җырда бик күп хисләр җырга салырга мөмкин, ниндидер уйлар, җитди уйлар да. Мин бик шат, безнең шундый җырчылар бар. Аларның академик образованиелары, алар бөтенсе консерваторияны бертеләр. Илюса Хузина, Эльвира Калимуллина, шундый средний ниндидер, алар и профессиональ җырчылар, операда җырлыйлар. Классик әсәрләрендә башкаралар, эстрада әсәрләрендә башкаралар. Менә шундый поколение булды безнең, мин шуңа бик шатмын. Мин синең шәүләңә әйләнмәм. Күзләренә карый иң якта, ул очырган мамак, ак фәрештә кебек, ул очырган мамак, ак фәрештә Менә Миләүшә, ул бит инде барыбер нәрсә генә әйтсәк тә, хәзерге вакытта эстрада, шоу-бизнес дигән әйбер бар, бит. Ни кызганыч, менә безнең профессиональ җырчыларыбыз, менә сезнең кебек яшь композиторларыбыз, хәзер хәтта өлкән композиторларыбыз да, алар ничектер менә күләгәдә кала. Без алар турында аз беләбез. Без аларның әсәрләрен күпмедер күләмдә аңлап та бетермибез. Менә
яшь кеше буларак, әйме, мин ни өчен тапшыру башында сезгә әйттем, сез эстрадада түгел, күбрәк классик әсәрләргә игътибар итәсез дип. Менә чынлап та бу әйберләр сезне бераз борчымыймы? Менә нәрсә эшләргә сезнең карашка безнең профессиональ композиторларыбызны, профессиональ җырчыларыбызны үстерү өчен? Без бар, без үсәбез, укыйбыз. Ниндидер вакыт җитәргә тиештер. Халык бераз җитди әсәрләрне тыңларга теләге уянырга тиеш. Безгә әйтәләр, бу формат түгел, радио өчен түгел, фәлән. Әмма күп акча кирәк. Син теләгән җырны менә сезгә акча, менә сезгә минем җыр. Популярлаштыру өчен, чыгару өчен. Ә безнең шундый средстволар инде юк. Һәм җырчыларны да кем максат шундый куя, мин коммерческий массаны охватить должен. Алар шоу-бизнес инде күбрәк бизнес анда бара. Безгә бу як мөһим түгелдер. Шуңа күрә без не преследуем этих целей. Барыбер сез мондый нәрсәләргә карамыйча үз юлыгыздан барасыз, шулай бит? Үз юлымда барам. Мин уйлыйм, җыр язарга бит чын ниндидер теләк һәм сәләт булырга тиеш. Мин җырларны внутренняя потребность. Булмаса, мин язмас идем. Мин аларны язам не из-за того, что легкий жанр, мин күбрәк халыкка танылыр өчен, просто яратам. Яратам җырларны, алар үзеннән үзе чыгалар, язылалар. Ә менә сезнең ничегрәк килеп чыга, Миләүшә? Менә шушындый җырлар язу ешракмы иҗатыгызда? Әллә инде классик әсәрләр, менә оркестрлар өчен гомумән классик әсәрләр язылмы? Хәзер җырлар күбрәктер, чөнки ул бераз җиңелрәк, вакытны да әзрәк ала торгандыр инде бит. Менә опера язарга бер ел, һәм аннары куярга хәзер ничә әле вакыт, ничә көч кирәк. Һәм шуңа күрә соотношение инде разное. Менә иң беренче мәртәбә классик әсәрне кашан яздыгыз? Иң беренче. Мин 6 яшьтә язарга башладым. 6 яшьтә? 5 яшьтә музыкаль мәктәпкә килдем, фортепиано укыдым. Һәм аннары беренче укытучым Лия Григорьевна Варфоломеева, аны бик яратам. Ул әйтте, менә без шундай чьи-то произведения играем, уйный без, әйдә үзенекен яз. Һәм икенче дәрескә мин алып килдем целый цикл. Анда 4 әсәр булды. Фортепиано өчен. Бик яхшы, кстати говоря, пьесалар. Юк, сез алар әле калды, шундый нотный тетрадкада, алар миндә бар архивта. 6 яшьлек бала, әле 5 яшьтә килеп 1 ел эчендә ноталарны өйрәнгән инде, яра сольфеджио дәресләренә йөргән, әйме? Һәм 6 яшендә классик әсәр иҗат иткән. Сез аны үзегез аңладыгызмы, нәрсә иҗат иткәнегезне? Әлбәттә, бик шундый балачак инде. Әлбәттә, шул балага хас булган. Әйе. Аңламадым инде, но әнием һәм укытучым шундый игътибар биргәннәр. Аннарысын мин тукталмадым минем иҗатым, мин все время яздым. Ул ниндидер Худайдан бирелгән бер сәләт булгандыр инде бит. Булгандыр. Сез ничек үзегез менә һәр кеше дә музыка яза аламы, яисә бу чынлап та менә мин әйткәнчә Худайдан бирелгән сәләтме? Кешеләр әйтәләр, һәр кеше яза алмый. Минем таныш дусларым, музыкантлар, алар менә мин булып чыкмыйм, мин яза алмыйм, син язасың. А миңа калса бу естественно, вот шундый теләк язарга. Һәм, мин уйлыйм, что без үзебез язмыйбыз, Алла Тәгалә просто безгә шундый мөмкинлек бирә, ул үз музыканы бездән аша кешеләргә тәкъдим итә бит.
Алай булгач, әйдә бераз менә шушы хакта сөйләшеп алыйк инде, Миләүшә. Сезгә музыка кайчан килде? Төрле вакытта төрле ситуациялар була. Төндә дә килә, килмәсә утырасың, эшлисең, уйныйсың, кат, ул килә башлый. Ул тукталмаган эш һәм илһам ул менә шулай килми, ул эшләгән кешегә килә генә. Шулай уйлыйм. Ләкин сез пианино артына утырасыз, менә музыка күңелегездә туганнан соңмы, әллә инде пианино артына килеп утырганнан соң гына барлыкка Шулай да киләме? шулай була. Төрлечә. Сезгә менә шагыйрьләр әйтәләр бит кайберләре, мин шигырь язганда үземне ялгыз хис итәм, яисә миңа тулысынча тынычлык һәм ялгызлык кирәк дип әйтәләр. Сезгә музыка язу өчен нәрсә кирәк? Әйе, дөрес сүзләр, мин килешәм. Шундый тынычлык һәм ялгызлык да кирәк. Әйе. Отстранение. Әйе. Миләүшә, сезнең күңелегезгә күбрәк нинди музыка килә? Моңсу музыкамы, күңелле музыкамы, шомлы музыкамы? Төрлечә музыка ул булырга тиеш, бөтен жанрларда, бөтен хисләр белән һәм төрле вакытта төрле музыканы тыңлыйсың. Гомумән иҗат итә алмаган вакытлар буламы? Әле юк иде. Киләчәккә планнарыгыз нинди? Иң зур теләгем инде операны сәхнәдә куярга. Менә ул Мәскәүдә яңгырады һәм анда конкурс прослушиваниялар үтә. Ул бер тапкыр түгел генә уже Беренче яңгырады. Әйе, әмма Казанда юк әле. Миндә кешеләр сорыйлар, кайчан Казанда, кайда тыңласы була, күп язалар. Минем җавабым юк инде. Менә иң зур хыялым хәзер, шул юнәлештә эш бара инде, организационный индидер планнар, сөйләшүләр, әмма ул шундый длительный процесс. Әйе, насыйп булсын. Әлбәттә насыйп булсын. Миләүшә, менә инде сез хәзер операда язгач, үзегез дә азмы күпме әлеге юнәлешне аңлый башлагансыздыр, әйме? Гомумән бездә татар операсына кытлык сизелә. Бездә татар операсы бик аз. Гомумән безнең татарыбызда соңгы елларда менә шул ук әйтик, соңгы берничә елны алсак инде, татар операсына күбрәк игътибар әнә шул Ринат Харис һәм Резидә Әхиярова тарафыннан иҗат ителгән опералар ярдәмендә булды инде бит. Шагыйрь мәхәббәте булсын анда, башкалары булсын. Гомумән, сез ничек уйлыйсыз? Бүген ни дәрәҗәдә татар операсы кирәк? Менә сез әйттегез, бу шундый мирасыбыз инде, Резидә Закиевның язган опералары, балетлары. Әмма бүтән әсәрләр алар бар. Алар зур сәхнәдә куелмаган. Без аларны ишетмәдек, әмма ишеттек бер тапкыр гына, шундый самостоятельный постановка итеп. Илмир Низамов та, Кара Булат, Алтын Казан, ул мин беләм 10 ел ялгышмасам, шул постановканы алар добивались. Бу бик озак. Кара Булат бик кызыклы әсәр. Кара Булат бер тапкыр куелды гына, хәзер кая ул бик телибез тагын карарга. Ильяс Камал, Хади Такташ язган операсы. Ул да шулай. Ул да бу бөтенесе яхшы әсәрләр, төрле авторлар. Анда опера лабораториясы узган, анда Лейсан Абдуллина да язган опера бар. Илдар Камалов, анда яшь драматурглар да катнашты. Һәм просто зур сәхнә, минемчә, более демократичная должна быть, открытая яшьләр өчен. Театрыбыз рисковать должен, не бояться, безгә мөмкинлекләр. Тамашачы җыелмый дип курыкмаска тиеш, әйе, безгә мөмкинлекләр бирергә. Әмма бу ниндидер икенче музыкаль театр, шул уйлар бит, сөйләшүләр күптән бара. Анда ниндидер зур площадка булырга тиеш. Бәлки менә яңа театр ачылырга тиеш. Зур, шундый зур сәхнә белән оркестр өчен менә бөтен шул необходимый әйберләрне учитывать итеп. Һәм инде анда яшьләребез иҗат иткән опералар, алар һичшиксез күрсәтелсә,
халык та Әйе. карар иде, Һәм монда тамашачылар да килер иде. әйе, һәм монда шундый момент бар. Операны обычно театр заказывает. Мгм. Театр булса, заказлар була. Мин беләм, менә хәзер мин язам. Ел 2-3 Әйе. тырышып, бирешеп, әмма ул куелыр. Менә конкретно Әйе, шул сәхнәдә, шул оркестр белән. Хәзер менә мин язган опера, ул шундый риск и, может быть, необдуманный поступок. Әйе. Просто, но шул тарих, Кавинәжми тарихы, аларның мәхәббәте Сәрвәр Әдхәмова белән шундый зур илһам бирделәр. Һәм мин бер нәрсәгә карамастан яздым аны. Мгм. Хәзер инде менә борчылам. Сәхнәгә чыгамы, чыкмыймы дип әйбит. Әйе. Шундый театр булса, заказлар, ниндидер өстән шундый Әйе. запрос булса, без күбрәк язар идек. Күбрәк композиторлар Әйе. җитди жанрда эшләргә килделәр. Һәм үсеш тә булыр иде, Үсеш тә әйбит. булыр иде. Халык та белер иде безнең яшь композиторларыбызны. Чөнки Әлбәттә. инде безнең хәзер ниндидер менә бер урында тукталып калды шикелле. Өлкән буын композиторларны халык белә, ә менә сезнең кебек сәләтле, өметле яшь композиторларны халык белми. Ә яшь композиторларга аларга ниндидер үзләренең менә даирәләрендә генә түгел, аларга бит үсәргә кирәк. Әйе, Аларны әйе. кеше күрергә тиеш. Алар телевизорлардан, телевидение аша халыкка танылырга тиеш. Аларның әсәрләре һәм әлбәттә менә шушындый әңгәмәләр алар белән булырга тиеш. Шуңа күрә Шуңа күрә без инде Миләүшә өметләнәбез. Киләчәктә халкыбыз барыбер чын сыйфатлы классик, безнең менә профессиональ музыкабызны да тыңлар, ишетер һәм яшьләребез һичшиксез шушы музыка ярдәмендә тәрбияләнер дип. Мине бер генә нәрсә сөендерә, яшьләр арасында барыбер менә шушы безнең классик әсәрләргә тартылучылар һәм шушы безнең зур сәхнәләргә чыга алмаса да яшьләребез язган оперларны ниндидер урыннарда барыбер тәкъдим иткәндә карарга килүче яшьләребез бар һәм әлбәттә шуңа күрә мин сезгә үзегезнең иҗатыгызда үз урыныгызны табып һәм инде иҗатыгызның үсештә булып халкыбызга матур әсәрләр тәкъдим итүегезне, бүләк итүегезне теләп калам. Әңгәмәдә катнашуыгыз өчен бик зур рәхмәт. Бик сөендерә менә шушындый яшьләребезнең булуы. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле милләттәшләребез, бүген Дөнья студиясендә кунакта яшь, сәләтле композиторыбыз һәм бик күп халыкара һәм бөтен Россия конкурсларда лауреат булырга өлгергән композиторыбыз Миләүшә Хәйруллина иде. Әңгәмәне Әнҗе Шәһидинова алып барды. Мин барыгызга да уңышлар теләп һәм әлбәттә инде музыка дөньясындагы серләрне тыңлап, хисләнеп, рәхәтләнеп татар музыкасын тыңлап яшәүегезне теләп калам. Бергә булыйк, бердәм булыйк.